Әғуҙу биллаһи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Безне юҡтан бар итеп, безгә туры юлны биргән Аллаһ субханаһу ва тәғәләгә һәрбаша маҡтау сәнәләребез, хәмд сәнәләребез булсын. Пәйғәмбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ирек түрләребездән чыҡҡан салават шәрифәләребез ирешсен. Аллаһы Тәғәлә безгә ике дөнья бәхете дәрәҗәләре бирсен. Шушы җома көннәрен зурлап, шушында килгән өчен Аллаһ Тәғәлә безгә аҗр саваплары белән сөендерсен. Гөнаһларыбызны кечерсен, гыйбрәтләребезне кабуллардан кылсын. Мөхтәрәм кардәшләр, инде менә безнең ял көннәре, хәзерге бүгенге көндә шулай бит, 4 көн рәттән ял көннәре. Шушы ял көннәрен Аллаһ Тәғәләгә файдалы гамәлләр белән үткәрергә Аллаһ Тәғәлә безгә насыйп әйләсен. Бу ял көннәрендә эштән азат булгачтын шулай бит без изге гамәлләр кыла алабыз, намазлар укый алабыз, тәһаҗҗүдләргә төннәрен тора алабыз. Иртә белән шулай бит эшкә ашыгасы юк. Шуңа күрә гадәттә май бәйрәмнәре ул инде йыгылып җирдә эшли торган бәйрәм шулай бит. Барның белән киреп китәсең, ял башында, ахырында буялып чыгасың шулай бит җирдән инде. Хәлдән таеп, кайтып керәсең, аннан соң Аллаһка шөкер эшкә барасы бар, эшләп үләдер имату дип шулай бит бакчада. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәғәлә менә хәзер көннәрен, салкыннарны бирде, Аллаһка шөкер. Асы бик теге эшләп булмый әле бакчаларда. Шуңа күрә хәерле гыйбрәтләр кылып, изге гамәлләр кылып шулай бит бу ялларыбызны үткәрә алабыз. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук бу бәйрәмнең ял көннәренең сәбәбе дә шулай бит 9 май бөек җиңү бәйрәме белән бәйле. Шуңа күрә инде әлбәттә сезне шушы бәйрәм белән котлап китәсем килә. Сез инде әйтерсез, нинди бәйрәм инде ул дингә бәйле түгел дип шулай бит. Ул безнең динебезгә бәйле булмаса да, ул безнең халкыбызга нык бәйле бәйрәм. Безнең инде ата-бабаларыбыз, күбрәк бабаларыбыз инде шулай бит, шушы сугышта бик күбесе җан биргәннәр, күбесе гарипләнеп кайтканнар. Бөек Ватан сугышыннан соң илнең тарихы бөтенләй үзгәрә. Ягъни ил икенче төрле юнәлештә безнең инде яши башлый. Әгәр дә аңа кадәр бер юнәлеш булса, аннан соң бөтенләй башка юнәлеш китә. Сәясәттә дә, иҗтимагый тормышта да һәм башкасында да. Шуңа күрә дә Бөек Ватан сугышы ул безнең халкыбызга, илебезгә зур тәэсир ясаган вакыйга. Һәм әлбәттә инде бу сугышта җиңү ул бик зур җиңү. Ул теге кемдер бер яшьлек 90-нчы елларда хәзер алай дип әйтмиләр инде, утырталар алай дип әйтсәң, 90-нчы елларда әйтәләр шулай бит, сугышып тормаска иде, хәзер немецлар килерләр, Мерседеста йөрерлек, пиво эчәрлек дип шулай бит хыялланалар шулай бит, ул вакытта шулай дип уйлыйлар иде. Әмма әлбәттә ул алай түгел иде. Чөнки немец кына түгел иде шулай бит. Фашизм дигән, нацизм дигән нәрсә бар иде. Ул җир өчен генә, ресурс өчен генә барган сугыш түгел иде. Ул инде бер халыкның бөтен җир шарында үзенең хакимиятлеген урнаштырырга теләгән сугыш иде ул. Бер милләт, бер генә халык шулай бит идарә итәргә тиеш иде. Менә шушы җир шарында айрым алганда шулай бит Европада дип әйтик инде. Европа, Азия ягында. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, анда безгә урын юк иде. Безнең бабаларыбызга, аларга урын булмагач, безгә дә шулай бит анда урын юк иде. Сез беләсез, аларның башка халыкларга ничек караганнарын, шулай бит, аларны утта яндырганнарын, бер сарайга, бер өйгә кертеп, тереләй ут төрткәннәрен беләсез шулай бит, бастырып, атып үтергәннәрен, аннан соң пуля җәлләп, газовый камералар уйлап тапканнарын шулай бит инде, һәм башкасы. Монда инде бик күп җинаятләр булды, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шушы җинаятләрнең берсе дип әйтик инде. Гел күз алдыма килә, концлагер вакытын, концлагерда бер хатын-кыз баласы белән килә. Анда айыралар. Бала белән җибәрмиләр. Кешеләрне айыралар, ирләрне, хатыннарны, балаларны айыралар. Бу хатын-кыз баласын бирәсе килми бердә. Кулына тоткан да бирәсе килми. Солдат, фашист солдаты баланы тартып ала да, кичкенә күгрәк баласы, аягыннан тотып баланы баганага бәреп, менә бай торып үтерә. Всё ди, бүтән ди, чинамады. Балаң юк синең ди, бар ди. Күз алдына китерәсме, шул күз алдына килә, моны эшләргә сәләтле кешем ул, кем ул, мин аны аңлый алмыйм. Ул роботмы, ул нәрсә, ул шулай бит, аның күңелендә нәрсә? Аның күңелендә моңашыла нәрсә икәне? Фашизм.
Ягъни мин кеше, ул кеше түгел, шулай бит. Ул беркем түгел. Ул яшәргә халык лаеклы түгел. Мин рөхсәт итсәм яши, рөхсәт итмәсәм юк. Менә шундый мөнәсәбәт. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең бабаларыбыз нәрсә җиңгәнен аңларга кирәк. Алар Германия дигән дәүләтне генә җиңмәделәр, шулай бит. Алар инде зур бер агуны дип әйтик, зур бер җинаятьне, фашизм дигән нәрсәне җиңделәр безнең бабаларыбыз. Шуңа күрә без аларга чиксез рәхмәтле, әлхәмдүлилләһ, шөкер, шулай бит. Һәм инде шушы җиңгү барбер безнең динебезгә дә җиңеллек бирде, азмы күпме. Ни өчен дигәндә, Совет чорында, менә шушы сугыш вакытында дингә иреклек бирә башлады Сталин. Чөнки халыкның башка таяныр чарасы юк. Җиңеллек килә. Сугыш вакытында намазлар укырга, дугалар кылырга рөхсәт итәләр. Хәтта икона тотып, шулай бит, Мәскәү тирәле әйләнеп йөриләр. Ул барбер теге, димәк, Алладан ярдәм сорау дип әйтик инде. Инде 80нче елларда шушы мәчетләрне кайтара башлаганнан соң, мәчетләрне кайтаруның башында кемнәр тора? Ветераннар тора. Ветераннар. Чөнки аларның сүзе үтә. Алар шушы ил өчен җан биргән, сугышкан, шулай бит, аяк кулларын югалткан. Шуңа күрә алар барып, шушы без сугыштык дип әйтеп, үзләренә инде мәчет, ниндидер иреклек дәгъвалый алалар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, динебезгә дә аның шундый үзгәрешләре булды, әлбәттә. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, бүген мәзәләк сөйләшеп киләсе килә шушы сугышның сәбәбе булган фашизм турында. Фашизм. Чөнки фашизмга каршы әле теге 41-45 елларда көрәшкәнче, аның белән көрәшә башлый Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. 1400 ел элек инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям фашизмга каршы көрәшкән була. Фашизм ул, мөхтәрәм кардәшләр, Европага гына хас әйбер түгел, шулай бит. Ул җир шарының кайсы теләсәң төбәгендә баш калкытырга мөмкин. Россиядә дә, Азиядә дә, шулай бит. Кая гына булсын, бөтен җирдә баш калкытырга мөмкин. Һәм шайтан моны телиде. Шайтан моны телиде. Америкада баш калкытып карады, шулай бит. Анда беләсез, кара кешеләргә нинди мөнәсәбәт булды. Бүгенге көндә дә менә мигрантлардан саклыйлар, шулай бит, чикләрне. Анда мылтыклар тотып, анда чикне саклаган кешеләрнең бөтенесе дә мигрантларга кешегә караган кебек карамый, шулай бит. Алар ауга чыгабыз дип чыга кайберләре. Ягъни кеше түгел алар ди, монда ди, звирләр керәләр ди. Хайваннар керәләр монда ди. Шулай итеп, анда да шулай бит, андый баш калкыткан урыннары бар, шулай бит. Ләкин һәрбер җирдә дә моның белән әлбәттә көрәшергә кирәк. Менә бүгенге көндә дә, мөхтәрәм кардәшләр, теге шушы мигрантларга каршы көрәшәбез дип, бу көрәш үзенә күрә, шулай бит, инде ниндидер фашизмга я булмаса ниндидер бер милләтчелеккә, нацизмга әйләнә күрмәсен. Шуңа күрә без моны һәр вакыт карап торырга, тикшереп торырга тиешбез. Үзебездә дә һәм якын тирәбездә дә, башка җирдә дә шулай бит, монда әйбергә юл куерга ярамый. Ни өчен дигәндә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның шулай бит сөннәтеннән, Коръән аятләреннән карап, без моны әйтә алабыз. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Лaqad каррамна бани Адам ва хамалнахум фил барри вал бахри ва разакнахум минат-таййибати ва фаддалнахум ала кафирин мимман халакна тафдила. Аллаһ Тәгалә әйтә: без Адам баласын зурладык ди. Зурладык ди һәм аларны җирдә, шулай ук диңгездә йөри торган итеп ясадык ди. Аларга чиста ризыклар белән аларны ризыкландырдык ди. Һәм бик күп мәхлукатлар, ягъни барлыкка килгән затларга караганда, без аларны дәрәҗәлерәк иттек ди, истинрәк иттек ди. Ягъни Адам баласы кеше шушы җир шарында булган башка хайваннарга, бөҗәкләргә, шулай бит тиреклеккә караганда истинрәк. Без бит шуңа күрә әйтәбез, братья наши младшие дибез хайваннарга. Ә бит алар бездән картырак. Алар бит кешеләргә караганда иртәрәк килеп чыккан. Алар бездән картырак. Без аларга младшие дибез, шулай бит инде. Безне истинрәк күрсәтәбез. Аллаһ Тәгалә безгә шулай биргән. Әгәр дә без, мәсәлән, идән чебенне куып чыгарсак, ул чыгып китә. Талсак, шулай бит инде. Әгәр дә тычканны күрсәк, нишли тычкан? Кача бездән. Курка бездән, шулай бит инде. Әле чөнки ул безгә шулай салынган, Аллаһ Тәгалә аларга шулай салган. Куркыта торган итеп. Әгәр дә синең, мәсәлән, бу тычкан качып, урманда сөйләшеп, 1000 тычканны ияртеп синең иеңгә килсә, син нишлисең? Берниши алмыйсың. Алар сине ашап бетерәләр исәң, тире килеш.
Ашап бетерәләр тере килеш. Шуңа күрә дә Аллаһы Тәгалә безне истән иткән, алар бездән куркып торалар. Кугач китәләр алар. Үтерсәң үч алмыйлар алар шулай бит. Мәсәлән, бер тышканны үтердең, аның бит балалары килеп синнән үч алмый. Шуңа күрә дә Аллаһы Тәгалә безне шулай истән иткән. Алхамдулилlah, шөкер. Әмма кемне безне? Адәм балаларын бөтенесен. Монда бер халыкны нидер халыкны истән итмәгән, бөтенесен. Бәни Адәм дигән Аллаһ Тәгалә әйтә, Адәм баласы ди. Моңа керә бөтен милләт, бөтен халык. Алар үзара тигез бу әйбердә. Бер-берсе истеннән, алар истен түгел. Әмма Аллаһы Тәгалә истен иткән икән, ниндидер мәхлукаттан Аллаһ Тәгалә шулай куйган. Мәсәлән, шул хайваннардан дидек, шулай бит. Әмма бер-берсеннән алар истен түгел. Ләкин кешегә шулай бит җитми, андый истенлек кенә. Кешегә кирәк бер-берсеннән тагын истен булу. Бер-берсеннән хуҗа булу. Үзенә ошаган затны кыл итү кирәк кешегә. Һәм аны кыл иткән вакытта аны нәрсә беләндер нигезләргә кирәк. Ничек итеп нигезләргә кирәк? Без яхшырак, акыллырак. Мәсәлән, Германиядә шулай бит инде ничә еллар буе тикшерәләр. Арийсның баш миен төзелешен, шулай бит бит төзелешләрен, уйлауларын, күз төсләрен һәм башканы. Балар ди, менә без ди истин ди. Физиологик яктан, биологик яктан, калганнар бездән түбән ди. Менә шуны аңлатмакчы булалар, шулай. Нәрсәгәдер нигезләп, әмма аның нигезе юк. Мәктәптә бер укытучы тәҗрибә куеп караган. Икегә бүлгән классны. Ак чәчле, зәңгәр күзле балаларга ул әйткән: "Сез яхшы, сез әйбәт, сез акыллы, сез истин, тегеләр алар начарлар, тегеләр булай" дип. Аларга әйткән: "Сез начар, сез аңгыра, тегеләр". Менә булар яхшырак укый башлаганнар. Ак чәчле, зәңгәр күзле балалар яхшырак укый башлаганнар. Тегеләрнең комплекслары барлыкка килгән, алар начаррак укый башлаганнар. Шуннан соң бераздан күчерә, урыннарын күчерә. Ак чәчле, зәңгәр күзләргә әйтә: "Сез начар, сез теге түбән ди, сезнең күз төсләрегез дөрес түгел ди, һәм башка, сез мутант, урод, тегеләй булай. Сез әйбәт" дип тегеләрне мактый башлый. Тегеләр күтәрелә, булар төшеп китә. Шулай булгачтын биологиягә бәйле түгел. Кешенең истин булуы, түбән булуы, күзләренең киселешенә бәйле түгел, шулай бит. Баш миенә бәйле түгел. Бөтен кеше бер тигез, мөхтәрәм кардәшләр. Бөтен кеше бер тигез. Фашистлар да шундый тәҗрибә куеп карыйлар. Үзбәкләрдән җыялар да, үзбәкләр алар инде саныйлар урыстан да хуже дип. Аларга хайван кебек карыйлар фашистлар. Хайван, азиатлар булар. Урыслар все-таки әзрәк Европада яши, шулай бит, Восточная Европа. Алар кешегә ошаган, бу хайваннар. Нишлиләр? Үзбәкләрен чакыралар да аларга ипи ыргыталар. Ач бит инде, концлагерь. Ач. Булар ипи ыргыталар. Нәрсә дип уйлыйлар? Булар ипи өчен сугышалар дип уйлыйлар, теге хайваннар кебек. Әмма нишли үзбәкләр? Ипине ала да берсе, бүлеп башкаларга бирә. Фашистлар, всё. Бөтен теориялары фашистларның чәлпәрәмә килә. Булар хайван түгел. Булар хайван түгел. Булар менә нинди тәртипле, шулай бит, әдәпле. Нишләргә белмиләр, шуннан соң алар ачулары килә бит катырышуны күреп. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, инде бу кешеләрнең шулай бит тәрбиясе, я булмаса белеме дип әйтик инде, аларның төсләреннән тормый бу әйберләр. Аларның төсләреннән тормый бу. Шулай инде, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhan-нас инна халакнакум мин закари ва унса ва джа'алнакум шу'уба ва кабаиля литa'арафу инна акрамакум индаллаһи атқакум инналлаһа галимун хабир." И кешеләр ди, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Без сезне ир һәм хатын итеп яраттык" ди. Менә монда гендерлы теге айыргычы кешеләргә, гендерларны теге үзгәртүче кешеләргә монда җавап бар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Без сезне ир һәм хатын итеп яраттык" ди. То есть гендер дигән нәрсә ир һәм хатын. Ул син сайлый торган әйбер түгел. Аллаһ Тәгалә биргән әйбер ул. Син әйтә алмыйсың, мин үземне хатын-кыз кебек хис итәм дип, анда хатын-кыз кебек киенеп йөри алмыйсың. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Син ир, син хатын, туганда уже сиңа ул тагып чыгарган шулай бит әйберләрне анда. Син туган вакытта. Бетте. Шуңа күрә дә син сайлый торган әйбер түгел бу. Мәсәлән, син Ладага Мерседесны куйсаң, ул Мерседес кайланмый. Шулай бит, ул шул ук утил булып кала ул.
Шуңа күрә дә монда да син үзгәртә алмыйсың үзеңне, исемеңне үзгәртеп кенә. Монда син ир кеше, хатын-кыз, Аллаһ Тәгалә әйтә шулай ди. Һәм без сезне Аллаһ Тәгалә әйтә, халыклар һәм кабиләләр итеп яраттык ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә халыкларны айырган, халыкларга, кабиләләргә бүлгән. Кеше билгеле бер вакытта Адәм Хава шулай бит инде ике анда кабиләләр, халыклар булмый. Ике кеше генә. Ләкин аларның балалары тора-бара айрылалар. Нух алейхиссаламнан соң айрылалар бигрәк тә. Хам, Сам һәм Яфас дигән өч баласыннан китә өч халык, шулай бит сез беләсез инде. Без инде төрки халык Яфас дигән баласыннан киткән халыклар без. Шулай итеп бүленәләр халыкларга, кабиләләргә. Бу бүленү яхшымы, начармы? Бер караганда начар. Бер-берсен аңламыйлар, төрле җирләрдә яшиләр һәм башкасы. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә өчен шулай эшләдек ди? Литагарафу. Сугышыр өчен түгел ди. Танышыгыз бер-берегез белән ди. Аралашыгыз ди. Тәҗрибәләрегезне бүлешегез ди. Файдалы мәгълүмат, файдалы белем алыгыз бер-берегездән ди. Литагарафу. Кая гына барсаң да, теләс нинди генә халыкны карасаң да, аннан ниндидер файдалы әйбер алып була. Аллаһ Тәгалә әйтә, сугышыр өчен түгел, литагарафу. Әгәр дә кешеләрнең телләрен карасаң, тикшереп карасаң, ул тел барыбер бер телгә килеп чыга ул. Генетиканы карасаң, барыбер бер халыкка килеп чыгасың син. Бер Адәм белән бер Хавага, әкрен-әкрен генә барыбер шуңа бара ул. 90-нчы елларда күп укыдым мин ул теге халыкларның килеп чыгышы турында, татарлар, ниләр фәлән хәсмәтән. Ахыр чиктә бөтенесе Адәм белән Хавага барып таша. Бөтенесе. Бу халык монда яшәгән, ул монда яшәгән, аңанчы монда яшәгән, ул моннан килеп чыккан, бара да, әйләнә дә, шул барбер бер халыкка, бер Адәм белән Хавага килеп чыга. Шуңа күрә дә без айрылган бүленгәнбез икән инде халыкларга, аралашыр өчен, шулай бит инде Аллаһ Тәгалә шуның өчен ди. Әмма иң яхшыгыз кем ди? Минем өчен дә Аллаһ Тәгалә иң яхшыгыз атқакум, тақва булганыгыз ди. Кайсыгыз иң тақвалырак, шунсы минем өчен яхшы ди. Ягъни яхшы нинди яктан? Яхшы әлбәттә инде әдәпле, тәрбияле, гыйлемле, башка кешеләргә файдалы булган, шулай бит. Шулай Алланы танып, динне үтәгән кеше, менә шуның өчен минем өчен яхшырак ди, минем өчен хәерлерәк ди. Ниндидер исеме белән түгел, шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәндә бер халыктыра мактамый. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр дә берәр халык дин тотмаса, без аны башка халык белән алыштырабыз ди. Аллаһ Тәгалә өчен ниндидер аерым бер халык юк. Макталган, дәрәҗәле. Дин тотмый икән, без аны башка халык белән алыштырабыз ди. Чөнки кеше бер тигез, бөтен кеше бер тигез, аермасы юк. Алыштыра да куя гына. Сакласы яшисең килсә, кеше булып каласың килсә, үз халкыңны саклыйсың килсә, нишләргә кирәк? Тақва булырга кирәк. Алла юлында булырга, динне тотарга кирәк. Юк икән, Аллаһ Тәгалә сине алыштыра. Юк, ул халыклар юкка чыгачаклар, шулай бит. Менә шуңа күрә дә инде моны мөхтәрәм кардәшләр белергә кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям дә үзенең соңгы хаҗ вакытында вагазында булай ди. И кешеләр ди. Ул әйтми мөселманнар ди. Аның алдында мөселманнар гына тора бит инде. Әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бөтен кешеләргә мөрәҗәгать итә. И кешеләр ди. Әлә инна раббакум вахид. Сезнең Аллаһыгыз бер ди. Ва инна абакум вахид. Сезнең бабагыз бер ди. Адәм ди. Әлә ла фадла ли гарабин ала аъҗамин. Гарәп булмаган кеше өстенлеге юк ди. Пәйгамбәрбез 1400 ел элек әйтә. Гарәпләр яшәгән, гарәпләр хуҗа булган җирдә ул әйтә, сез килгән кешедән өстен түгел ди. Менә нәрсә дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям, карагыз әле. Гарәпләрнең ничек башларына суга. Ә бит ул гарәпләр шул җирнең хуҗасы. Шунда туганнар, шул җир өчен көрәшкәннәр, үлгәннәр. Ул җирдә беркем яши алмыйлардан башка. Чүл, кым. Исселек шулай бит. Шунда түзеп безнең җир дип ятканнар гарәпләр. Шуны яратып, сахрага шигырьләр язып, дия турында шигырьләр язып ятканнар, шулай бит. Матур җирләр булды. Нинди матур булсын инде. Шуңа күрә дә нәрсә? Алар хуҗа бу җирдә. Кем генә килсә дә, без монда менә күпме иза чектик дип әйтә алалар, шулай бит. Әмма нәрсә дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, сезнең өстенлегегез юк ди. Юк ди, килсен монда ди, фарсы ди, Римдан кеше килсен ди. Алар бөтенесе сезнең кебек булачак ди. Авыз күтәреп, турып шулай бит инде гарәпләргә карап шулай дип әйтә. Бу бит инде
1400 muhtaram кардәшләр, фашизмга каршы көрәш. Вәлә ли гаҗамин галя араби. Һәм шулай ук килгән кешенең дә өстенлеге юк гарәп өстеннән ди. Алар тигез ди икесе дә. Вәлә ли ахмарин галя асвад. Кызыл кешенең кара кеше өстеннән өстенлеге юк ди. Вәлә асвад галя ахмар. Һәм кара кешенең кызыл кеше өстеннән өстенлеге юк ди. Ул вакытта ак дигән сүз булмый, кешеләр кызыл тәнле шулай бит инде. Кызыл кешеләр хәзер кызыл диләр индейцларны. Ак кешеләр әйтәләр. Анда да шундый фашизм шулай бит. Аклар өстенрәк, кызыл, сары, кара, ул второсортный тегеләй булай дип күпме генә әйтмиләр шулай бит инде. Әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, алар ярамый ди. Әлә бит тақва, тақвалык белән генә яхшылыгыгыз, сезнең яхшыгыз искә чыга ди. Тақва булганыгыз гына әбәләгъту ди. Җиткездемме инде хәзер сезгә ди. Ишеттегезме мине ди? Аңладыгызмы ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Шул бәхәс булырга тиеш түгел бу темада мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә безнең динебездә мондый күренешләр шулай бит булырга мөмкин түгел. Шуңа күрә безнең элек революциягә кадәр татарлар кем милләтең дип сорамаганнар. Милләтең кем дип сорамаганнар мөхтәрәм кардәшләр. Безнең халык бик шундый белгән динне тоткан. Ул хәзер сораган көннәр милләтең кем дип шулай. Ул вакытта сораганнар кем өммәтеннән син дип. Кем өммәтеннән? Нәрсә өчен? Сиңа ничек карарга? Әгәр син Мөхәммәд өммәтеннән дисәң, саллаллаһу алейһи ва сәллям, димәк бергә намаз укыйбыз. Хәләл ризык ашый, синең ризыгыңны мин ашыйм, син минем ризык ашыйсың, шулай бит инде. Мин сиңа кызны бирәм, мин синнән кызны алам һәм башкасы. Башка өммәттән дигән икән, димәк аңлашылды. Мөгамәлә башка төрле булырга тиеш. Кем өммәтеннән дип сорау биргәннәр. Кем милләтеннән дип түгел, шулай кем өммәтеннән дип. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр бик җитди мәсьәлә хәзерге вакытта. Шуңа күрә дә без инде һичшиксез аңларга тиеш. Кешегә караганда шулай беренче булып карарга кирәк. Кешенең кылган гамәлләренә бәя биреп. Инде кеше ул шулай бит, тақвалыгына карап, аның торган җире теге, килгән җире, тис битенә карап түгел. Менә шуны онытмаска кирәк мөхтәрәм кардәшләр. Иншаллах русчада сөйләп китербез. А'уду биллахи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня у нас выходной вот не в честь пятницы, к сожалению, да, пока еще, но выходной в честь праздника Победы в Великой Отечественной войне. Великая Отечественная война, она была частью Второй мировой войны. То есть Вторая мировая война, она длилась с сентября 1939 года по сентябрь 1945 года. Часть из него, то есть из этой войны, с июня 41 по май 45 это Великая Отечественная война называется. Хотя Вторая мировая война, она длилась гораздо больше. Началась вся эта мировая война, так скажем, да, с Германии. Но подоплеки этой войны были еще до этого. Идет это с Первой мировой войны. Потому что в Первой мировой войне Германия позорно проиграла. Германию настолько сильно зажали, настолько лишили прав и всего, что у немцев не было другого выхода, как отомстить. И у них вот такое вот настроение было в народе. Мы должны подняться, нас все ненавидят. Они работали, объединились и так далее. И вот это привело, так скажем, да, ко Второй мировой войне. Но это подогревалось еще чем? Тем, что немецкий народ считался арийским народом, да, как они про себя говорят, потомки арийцев, чистокровные. И поэтому придумывались программы, по которым нечистокровных надо было очистить землю от них. Самыми нечистокровными, кого они считали? Цыган и евреев. То есть это народ без страны, то есть да, их надо просто уничтожать. Такими же считались и народы Советского Союза, которых чуть-чуть повыше стояли, да, народы Европы, Америки и так далее. То есть это считались европейцами, выходцы из Германии. Вообще эту историю я чуть-чуть так посмотрел. Оказывается, действительно, все императоры, все монархи Европы – это выходцы из Германии. То есть Европа началась из Германии. Вот современная монархическая семья Великобритании, Виндзоры, да, они выходцы из Германии. Оттуда пошла Европа. Потом уже все разделилось. Они как бы считали себя действительно вот колыбелью цивилизации и так далее, и так далее.
Дорогие друзья, к чему это привело? Это привело к преступлениям колоссального масштаба, уничтожению других народов. Просто уничтожение шло. И наши деды, они воевали именно с этим. Они не воевали за землю. Если мы будем считать, что они воевали за землю или за предводителя, там, Сталина или еще за кого-то, да, мы уменьшим их благородство, понимаете? Мы вернем их в Средневековье, когда сражались за земли лордов, графов там и так далее, отдавали за это жизнью. Это времена крепостничества, когда человек был прикреплен к земле. То есть с землей шел человек. Нет. Сейчас, то есть новый период, когда люди сражаются за идею. Когда люди умирают за идею. Потому что за землю, за что, зачем за нее умирать, если ты можешь жить на этой земле при любой власти? Но когда идет именно идея, когда идет идеология, вера и так далее, вот за это, то есть человек уже отдает жизнь. Потому что это часть его внутреннего состояния, убеждений и так далее. Вот с этим, дорогие друзья, с фашизмом как раз и сражались наши деды, за что им огромная благодарность, за то, что они действительно отдали очень большую жертву, победили не только они, а весь советский народ, который жил тогда, потому что в тылу работали, в тылу пахали, на заводах работали, несмотря в любом возрасте, так скажем, да, поэтому, естественно, огромная им благодарность. И это была общая победа. Это не была победой только сейчас, как говорят там, России, да, это была победа советского народа. Пускай он так считался тогда, советский народ, куда входили и белорусы, и украинцы, и армяне, и грузины, и страны Центральной Азии, Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Туркменистан и так далее, и так далее. То есть это была общая наша победа, дорогие друзья, поэтому мы не должны это забывать. Поэтому, когда мы смотрим, откуда сколько ушли, там, сколько умерли там, и так далее, да, это действительно большая жертва. Также вы знаете, да, что вот в Узбекистане, да, как они приняли сирот, которые остались, детей-сирот, которые остались сиротами здесь, в России, их отправили туда, потому что там войны не было, как бы туда эвакуировали женщин, слабых, детей и так далее, да, и ни один ребенок там не попал в детский дом. Это Узбекистан, дорогие друзья. 650 тысяч детей были приютены, там семьи по 10, по 15 детей брали, сами голодали. Это же война, тем более Узбекистан в те времена они богато не жили, но они все были, они нашли себе все там семью, и все были накормлены, обуты, одеты и пригреты, дорогие друзья. Поэтому мы не должны это забывать никогда. То есть такие вещи. Поэтому День Победы – это прежде всего вот память об этих событиях, я считаю. Также, дорогие друзья, сегодня хотелось бы затронуть тему немножко фашизма, нацизма, национализма, так скажем, да, потому что это большая проблема. Сейчас шайтан пытается эту проблему поднять в разных странах. Пытается шайтан это сделать. И в Америке, да, попытались это сделать, там, да, черные встали против белых там и так далее, да, им удалось это замять. Вообще Америка поступила очень мудро в этой стороне. Они не стали воевать. Когда черные поднялись, они дали им выпустить пар, потом потихоньку успокоились, да. Если бы они сразу же задавили, сразу же туда войска пустили бы, да, например, то черная, так скажем, половина Америки, она бы восстала, сказала, вот нас, что с нами делают, да, убивают, действительно нас не любят там и так далее. Тем не менее, этого достаточно, чтобы была гражданская война. Поэтому, дорогие друзья, они поступили в этом плане, как бы, да, ну, мудро поступили. Потом в Европе шайтан пытается поднять эту тему. То есть шайтан – это дело шайтана. Превосходство по цвету глаз, кожи и так далее – это идея шайтана. Первый фашист – это шайтан. Потому что творения Аллаха были едины в своих поклонениях. Они были разными по сути, но в поклонениях они были едины. И только шайтан выделился, только он сказал, что я лучше, чем Адам. Почему? Не потому что больше поклоняюсь, да, он же не это сказал, я создан из огня. То есть вот я состою из вот этой
штуки, да, а он из другой штуки. Мы разные. Разные не по делам, а разные по сути, по сущности. А что эта разность дает? Она ничего не дает. Я до сих пор считаю, что, например, когда говорят, вот человека обзывают, там я тоже как-то рассказывал про собаку, например, она нечистое животное, туда-сюда ко мне пришел, Хазрят говорит, не ругайте собак, они лучше, чем люди. Да, если смотреть как поведение, да, животные могут быть лучше, чем люди. Аллах Та'аля об этом и говорит, когда говорит, мы опустили их ниже нижнего, то есть людей сделали хуже, чем животных. Почему? Из-за дел своих, из-за убеждений, из-за образа жизни. Поэтому шайтан – это первый фашист, и он пытается разжечь в нас вот этот фашизм, чтобы мы между собой, как он в свое время погорел на этом, тоже погорели. Из-за чего, даже вот возвращаясь к нашей истории, из-за чего была революция Российской империи? Из-за национализма. Из-за национализма, не из-за там каких-то бедностей и так далее, да? Из-за национализма. Почему развалился Советский Союз? Из-за национализма. Почему разбежались республики? Почему они до конца не сражались за единство? Из-за национализма. Поэтому в каком бы либо государстве, когда развивается национализм, это государство разваливается. То же самое случилось с халифатом, с Аббасидской империей, с Османской империей и так далее. Национализм разожгли у арабов, сказали, вами там правят турки, кто они такие, и натравили турков на арабов, арабов на турков. И развалился халифат. Что мы имеем теперь? Мы имеем, что имеем, как говорится, да? Поэтому от этого никому лучше не стало. Дорогие друзья, это вот шайтан разжигает все это. Хотя религия, она никогда не возносила какой-либо народ конкретно. В религии есть только один хороший человек. Кто? Это богобоязненный. Есть только один хороший народ, который распространяет добро и запрещает делать зло. Вот только этот народ, этот человек, он является любимым для Аллаха. Все. Дальше нет. Цвет кожи, разрез глаз, еще что-то там другое. В этом случае имеет абсолютно второстепенное значение. Национализм – это прежде всего похвальство своими корнями, то есть предками, да? Обычно вот так идет. Наши предки туда-сюда, оттуда идет. Пророк ﷺ говорит, пусть люди прекратят похваляться своими умершими предками, которые представляют угли ада. То есть это, говорит, угли ада. Ну, они жили во времена Джахилии, говорят, это угли ада. Или будут они для Аллаха презрение жука, ковыряющегося своим носом в навозе. Поэтому, говорит, зачем, говорит, вы ими похваляетесь? Зачем? Каждый человек должен похвалиться с чем? С собой, своими делами. Он должен из себя что-то представлять. Когда сидит человек, его распирает от гордости. То, что там сделали его предки когда-то, 1000 лет назад. А что ты сам сделал? Что ты сам сделал? Когда ты хочешь возвыситься только своими предками, а что ты сам сделал? Аллах очистил вас от джахилийских, самовосхваляющих своими предками. Каждый из вас либо богобоязненный верующий, либо самовосхваляющийся грешник. Вы люди, дети Адама, а Адам был создан из глины, говорит пророк ﷺ. Вот что, говорит, суть национализма, что лежит в основе национализма. Также пророк ﷺ говорит: «Лейса минна ман даа иля гасабия, ва лейса минна ман каталя аля гасабия, ва лейса минна ман мата аля гасабия». Не из нас тот, кто призывает к национализму, кто сражается из-за национализма и кто умирает из-за национализма. То есть, кто идет под племенным флагом, не за идею, а под племенным флагом воюет, это все, говорит, не из нас, говорит пророк ﷺ. Это не из нас. Человек, он сражается, умирает или же жертвует чем-то из-за идеи. Пророк Мухаммад ﷺ оставил Мекку. Самое священное место на земле. Почему оставил? Почему он не сражался и не умер, когда его оттуда изгоняли? Потому что если бы умер, попал бы в рай. Суть религии в чем? Поклонение Аллаху. А поклоняться Аллаху можно в Медине, можно в Эфиопии. Поклоняться Аллаху. Пророк ﷺ, да, ушел.
Альхамдулилля, что он потом смог вернуть Мекку в лоно ислама, так скажем, они приняли ислам. Но тем не менее он ушел, он оставил. И поэтому для человека идейного, так скажем, да, именно его идея им движет. Движет его вера. Он верит в Бога, поклоняется Богу, читает намаз и так далее. И поэтому для него, да, вот он может пожертвовать чем-то для этого. Если он начнет жертвовать чем-то из-за земли, то эта земля ничья. До тебя здесь столько крови было пролито, и после тебя столько же будет пролито. Вот, например, как появились болгары на этих землях. Вы знаете, как они появились? Болгары не коренные жители здесь. Как и русские, естественно, да? То есть здесь жили другие народы, местные. До них вообще никого не жило. То есть все перемещались в те времена. Болгары жили в Приазовье, в Хазарском каганате. Они входили в состав Хазарского каганата. Тогда Хазарский каганат был силен, мощный, управлял этими. И вот болгары принимают ислам внутри Хазарского каганата. Принимают ислам. Мусульманами становятся. И их начинают щемить. А хазары принимают иудаизм. То есть это было приблизительно в одно время. Болгары принимают ислам, становятся мусульманами. Там это было еще до 922 года. Официальное принятие, сейчас 19 мая, кстати, будет праздновать, да? Официальное принятие болгарами ислама. Это была официальная часть. А до этого болгары уже были мусульманами. Когда хазары принимают иудаизм, они начинают ущемлять мусульман в правах. Что делают болгары? Уходят из Хазарского каганата куда? Севернее. То есть вот наши места, переезжают они. Здесь им не препятствуют. Здесь и как такового государства тогда еще таких не было. Ну, России тогда еще не было, как мы знаем, да. Приезжают сюда и селятся здесь, уже будучи мусульманами. А потом уже через 2-3 века принимают ислам официально в 1922 году. Но почему они покинули Хазарский каганат? Почему? Из-за веры. Почему они родину покинули? Это же родина была из-за веры. Им не давали исповедовать свою веру. Когда булгары уже туда переселяются, организовывают свое государство, заручаются поддержкой аббасидского халифата, тогда уже каганат перестает им угрожать. Тогда уже все. Теперь, говорят, мы отдельное государство, у нас ислам и так далее, и так далее. Вы понимаете? Вот народами движет убеждение. Не просто желудок. Жрать хочу. Там хорошо кормят марийцы, да? Пойдем туда. Нет. Мало того, приехав сюда, еще местный народ тоже принимает ислам. Сувары, например, предки чуваши и так далее, тоже принимают ислам. Ну, можете почитать, то есть история эта очень такая интересная и длинная. О чем я хочу сказать? О том, что именно вера, убеждение движет человека. И поэтому, когда смотришь, вот, например, на татарский генотип, вы можете найти там какого-то отдельного человека. Вы не найдете отдельный народ там, да? Там очень много народов. Очень много народов перемешано внутри. Потому что они не хотели свою сохранить идентичность такую вот уникальную, да, с которой пришли. Такого нет. Хороший человек, ты наш. Живешь, торгуешь, женимся и так далее. Замуж выходим, все. И альхамдулилля. То есть вот такой вот генотип. Поэтому, дорогие друзья, это вот принцип, так скажем, да, исламский. Поэтому, когда Сальман аль-Фариси начали обижать, а Сальман аль-Фариси – это сподвижник пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, да, он перс по национальности. Арабы, то есть это какой, говорит, перс какой-то, с акцентом разговаривает там туда-сюда. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Сальман мин ахли». Он сказал: «Сальман, это, говорит, моя семья». Вот если пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, назвал своей семьей, какая это его семья? Он араб, да, язык другой, народ другой вообще. Сальман, перс там, и так почему назвал ее своей семьей? А своей семьей пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, не всех арабов назвал. Каждый хотел бы, чтобы
пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, назвал его своей семьей. Каждый араб об этом мечтал. Каждый мусульманин об этом мечтал. Но он сказал: «Сальман мин ахли». Он сказал: если мусульманин богобоязненный, это моя семья, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит. Если мы богобоязненные, и если мы хорошие люди, то мы семья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Невзирая на язык, на нацию там и так далее. Вот так, принцип в исламе такой, когда человеку дают оценку там и так далее. Поэтому мы не должны давать фашизму поднять голову. Ни здесь, ни в России, ни где-либо. Потому что если мы там где-то сражаемся с фашизмом, это не значит, что у нас его нет. Или нет попыток возродить его здесь. Есть попытки, есть, дорогие друзья. Я считаю, что это попытки от врагов народа исходят. Сейчас вот стал популярным Бодров, да, со своим выражением: «Не брат ты мне, гнида черножопая», да. То есть почему не брат ты мне? Не потому, что ты хулиган, безбилетник, извращенец, пристающий к женщинам, да? Не поэтому ты мне не брат, а потому, что у тебя жопа черная. Это, понимаете, что за выражение? То есть вот пытаются это сейчас популяризировать. Это абсолютно неправильная популяризация, дорогие друзья. Да, звучит интересно, харизматично, так скажем, да, смешно даже в каких-то моментах, круто, может быть, да, но это преступление. Это религиозное преступление, человеческие преступления, дорогие друзья. Поэтому мы должны это понимать, должны это такие вещи знать. Здесь ни цвет, ни кожа и так далее, здесь разницы нет. Воевали. Сегодня вот слушал про тувинцев, как они воевали. Тувинцы кто они? Они русские разве? Да? Они воевали за советскую, так скажем, да, советских людей, воевали луками и стрелами. Почему? Потому что бесшумно. Они ночью одевались в свою одежду, шкуры, и шли на охоту. На фашистов они охотились как на зверей, шли на охоту. Из луков и стреляли, из луков убивали. Фашисты были в шоке, потому что вспышки нет, выстрела нет, огня нет, ничего нет. Откуда идут выстрелы, не могут найти. Потом что они сделали? Собак натаскали, овчарок немецких натаскали, чтобы они находили людей этих. В темноту пускали ночью, чтобы овчарки находили этих охотников. Овчарки находили. Но как только овчарки доходили до охотников, они разворачивались. Почему? Потому что тувинцы были одеты в шкуру волка, барса, медведя. Почувствовав этот запах, собаки пугались. Пугались большого зверя, потому что они не были обучены воевать с большим зверем. Потому что собаку вот охотничью тоже надо учить не бояться зверей. Они разворачивались. Вот хитрость, ум, охота, так скажем, да, здесь имеет разницу национальность? Нет, не имеет. Поэтому, дорогие друзья, очень важно сейчас вот в День Победы, в этот период, переосмыслить наше прошлое, наше будущее, настоящее. И действительно, если мы хотим такого счастливого для нас будущего, то надо правильно выстроить настоящее. И тогда, иншаллах, в будущем наши дети, они окажутся в хорошем будущем. Они не будут страдать, не будут мучиться, как мучились наши деды там и так далее. Потому что наши деды мучились из-за того, что не было правильно выстроено их отцами будущее, так скажем. Неправильно воспитывали целые народы. Неправильно воспитывали немецкий народ. Их воспитывали в ненависти к другим народам. Если мы будем воспитывать своих детей таким же образом. Вот в школе подрались недавно, да? Мальчик с девочкой. Мальчик дрался с нерусской девочкой именно потому, что она не русская. Другой причины там нет. И над ней издевались, били. Вы видели, наверное, этот ролик. Это же дети, вот они сейчас на этом воспитываются. Их родители, интернет, то есть к этому призывает. Поэтому, дорогие друзья, вот надо немножко за этим следить, чтобы не было плохого, кровавого у нас будущего. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.